Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 5 сентябрь, дүшәмбе. Мин Эльза Әхмәҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме шушы минутларда безнең белән булган һәрбер тамашачыга матур көзге көн, атна дәвамына җитәрлек күтәренке кәеф теләп калабыз. Тапшырыбызның башында тарихка кереп калган кайбер вакыйгалар турында кыскача мәгълүмат булыр. Мәктәп балалары һәм студентларының яңа уку еллары башланып китте. Белемнәрне нәтиҗәле үзләштерер өчен укучыларның сәламәт булуы зарур. Моның өчен дөрес туклану да кирәк. Табиб киңәшләр сәхифәсендә медицина фәннәре кандидаты Илдус Латфуллин бүген перекус кабып алу турында сөйләп китер. Беренчедән, бу перекуслар әз генә ашап алу турында сөйләшсәк, беренчедән, әлбәттә, ашау культурасы дигән сүз әйтергә яңгырарга тиеш монда. Һәр балада ашау культурасы булырга тиеш. Ашау культурасы булмаган яшьтән менә балачтан ашау культурасы ияртелмәгән икән, иртәме-соңмы бу кешенең ашау белән проблемалары башланачак. Я симерү, я киресенчә анорексия башланырга мөмкин. Шуның өчен менә бу бәләкәй генә ашап алулар, перекуслар, алар мөмкин нәрсә, алар рөхсәт ителгән нәрсә, диетологлар аны рөхсәт итә, ләкин аңа бик игътибарлы булырга кирәк. Беренчедән, төп калоражны, төп калорияләрне, менә бу ашау матдәләрен бала төп ризыклардан алырга тиеш. Иртәнге аштан, төшке аштан, полдник дип әйтәбез русча, кичке аш. Алар арасында бәләкәй генә ашап алулар рөхсәт ителгән булса да, аларның беренче кагыйдәсе бар. Беренчедән, ул бәләкәй ашап алулар, перекуслар, алар зур калориялы булырга тиеш түгел. Мәсәлән, шикәр кушылган соклар, майда кыздырылган чипслар, ак икмәктән ясалган ак икмәкле күмәчләр, баллы күмәчләр булырга тиеш түгел алар. Ул ниндидер солдан ясалган печеньелар, фруктлар, җиләк-җимешләр булырга мөмкин. Чистартылган ниндидер әйбәтләп җуылган, пешерелгән яшелчәләр булырга мөмкин. Ләкин ул калорияле, бик туклыклы ризык булырга тиеш түгел. Икенчедән, ул перекуслар, алар ничектер русча әйткәндә спонтанный булырга тиеш түгел. Алар һәр вакыт менә өстәл өстенә тора торган ризык булырга тиеш түгел. Перекусның да үз вакыты, үз церемониясы булырга тиеш. Аны аяк өсте, аяк үрәт тиз генә ашап алырга тиеш түгел бала. Зур кешеләр шулай ук аны утырып, аерым шуңа бер аерым вакыт бүлеп, матур итеп кенә ашарга кирәк. Перекусларны кайчакта әти-әниләр тәрбия чарасы итеп кулланалар. Бу да дөрес түгел. Мәсәлән, әгәр син дәресне эшләп бетерсәң, сиңа ниндидер бер шоколад эләгә, я алма эләгә. Ул дөрес түгел. Перекус бөтенләй менә ризыкны җәза яки бүләк рәвешенә кулланырга ярамый. Чөнки менә булай ризыкны тәрбия чарасы итеп кулланганда, баланың пищевое поведение дип әйтелә русча, ашау гадәтләре бозылырга мөмкин. Без туры эфирдә эшлибез, барыгызга да хәерле, матур көн теләп тапшырубызны дәвам итәбез. Казанда сабыйлар өчен ана телендә файдалы дус, саф балалар радиосы эшли башлады. Оештыручыларның исәпләре зурдан, радионың максатлары турында без дә сораштырырга булдык. Бүгенге әңгәмәдәшем радионың музыкаль мөхәррире Чулпан Яркеева бездә кунакта. Хәерле көн, исәнмесез, Чулпан ханым? Хәерле көн, исәнмесез. Менә һәр эшнең башында идея тора. Менә бу балалар өчен радионы башлап җибәргәндә, менә күз алдыгызда нинди фикерләр тоттыгыз? Максатыгыз нинди булды? Радио башланып киткән чорда, бу төгәл 3 ай элек булды. Бик гади башланып китте безнең бу проектыбыз, бик табигый башланып китте. Без инде үз арабызда сөйләшеп, менә әниләр, яшь әниләр бит инде күп балалы әниләр дә бар безнең арабызда, име. Сөйләшеп, миңа радионың хәзерге җитәкчесе Алсу Галимова, ул журналист кыз, миңа шалтыратып мондый сорау бирде. Чулпан апа, менә әгәр дә без әти-әниләр өчен файдалы булган, нәни балаларга һәм яшүсмерләргә файдалы булган платформа, татарча платформа булдырсак, синең моңа карашың ничек дидем. Мин бу эшне хуплап алдым, билгеле, һәм ул миннән музыкаль ярдәм сорады. Мин аңа каршы сорау бирдем. Мин әйтәм, Алсу, син бу платформаны нинди форматта күзә алыйсың? Бу ничек булырга тиеш? Без әти-әниләргә, балаларга ничек ярдәм итәргә тиеш? Әйтәм, мин моны интернет-радио форматында күз алыйм дидем. Мен әйтәм, кызык, әлегә хәтле татар телендә балалар өчен радио
ишеткәнем юк минем татар телендә. Һәм бүгенге көндә нәкъ менә 1 июньнән балаларны яклау көнендә без эшләп киттек. Шул көннән башлап радио тест режимында эшли. Без аңа саф дигән матур исем бирдек. Саф инде бу сүз үзеннән үзе аңлашыла радионың нинди икәнен, нәрсәне күз алдында тотабыз без шушы саф сүзен әйткәндә самими, чиста, пак дигәнне аңлата бит инде балаларга, сабыйларга туры килеп тора, шулай бит. Аның кала саф үзенә күрә бер аббревиатура да әле ул. Саф ана телендә балаларыбызга, сабыйларыбызга файдалы дус. Бу җөмлә берникадәр безнең радиобызның слоганына да әйләнде. Кебек һәм чыннан да без балаларыбыз өчен беренче чиратта, анарсын әти-әниләр өчен файдалы һәм мәгънәле радио булырга тырышабыз. Бу бүгенге көндә татар телендә беренче интернет балалар өчен радио, интернет киңлекләрендә эшли бирә торган. Бик җиңел генә сөйләп киттегез, менә оештыруда бернинди кыенлыклар да булмаган кебек, шулай да балалар өчен радио булгач, бу бит инде үзенчәлекләр дә бар дигән сүз. Барыбер дә менә нинди иң беренче менә кыенлыклар нинди булды? Нәрсәгә күбрәк игътибар итәргә туры килде? Миңа калса бик дөрес сорау, чөнки һәр эшне башлап җибәргәндә, бирәк тә син балалар өчен эшлисең икән, синең җаваплылыгың да арта бит инде, шуңа күрә кыенлыклар билгеле алар булды, ләкин без кыенлыклардан курыкмыйбыз. Миңа калса кыенлыклар, әгәр алар бар икән, димәк эш бара. Әгәр дә син хаталар ясыйсың икән, димәк эш бара. Без процесста. Һәм кыенлыклар дигәннән мин инде бу радиода, балалар радиосында музыкаль мөхәррир вазифаларын башкарам. Шуңа күрә минем өстә шушы радионың бөтен музыкаль кыяфәте. Алсудан сорадым. Мен әйтәм, алсу. Менә нинди булырга тиеш? Асылында бу балалар радиосы нинди булырга тиеш? Алсу әйтәм, мәгънәле булырга тиеш, сыйфатлы булырга тиеш, һәм зауыклы булырга тиеш. Һәм менә шушы 3 төп пунктны без иң алга куябыз. Сыйфат өстендә эшлибез, мәгънә өстендә эшлибез. Әлбәттә балаларның күңелләрен күрергә тырышабыз. Чөнки без менә шулай иттереп, теге бик мәгънәви һәм тәрбияви радио гына ясасак, ул да балаларга бик күңелле булмасы, шулай бит инде. Шуңа күрә аларга күңеллерәк, матуррак җырлар да куярга тырышабыз. Тапшыруларыбыз да шуңа юнәлтелгән. Ниндидер кыенлыкларга килгәндә, билгеле безнең радиода һәрбер юнәлешнең үз мөхәррире бар, үз җитәкчесе бар, әмма дә ләкин беребез дә бу минем юнәлеш, минем юнәлешемә кагылмагыз, мин сезнекенә кагылмыйм дип беребез дә алай утырмый. Без күмәк эшлибез, без команда белән эшлибез. Аллага шөкер, командабыз хәзер киңәя бара. Һәм шушы кыенлыкларны, очраган кыенлыкларны, әдәби кыенлыклармы ул, редактура белән бәйле кыенлыклармы ул, музыкаль кыенлыклармы ул, чөнки бит әле ул музыкаль базаны туплап бетерәсе дә бар. Ул әдәби базаны да туплап, аны эшкәртеп бетерәсе бар. Аны бит инде сыйфатлы рәвештә эфирга чыгарасы да бар. Без бергә шушы мәсьәләләрне чишергә тырышабыз. Безнең очрашулар онлайн форматта да уза, офлайн форматта да уза. Яшь ягында әйтеп киттек, үзенчәлеге тагын шундадыр, сезнең 0 яшьтән алып 0 Әйе, чыннан да бит мәгънәсе шул бит инде радионың 0 яшьтән алып, яңа туган бәбиләребез, сабыйларыбыз өчен һәм 16 яшькә хәтле яшь үсмерләр өчен тапшырулар һәм музыкаль форматта шуңа юнәлтелгән. Төрле тапшырулар дидегез. Менә күбрәк әти-әниләрне нинди сораулар борчыйлар? Минем белүемчә, сез аларны сорауларына җавап бирергә тырышасыз тапшыру кысаларында. Әйе, менә бу интернет радионың һәм аның балалар өчен булуы, ул шул хәтле рәхәт, чөнки безнең аудиториябыз ул менә безнең яныбызда. Әти-әниләр безнең яныбызда, бәбиләр безнең яныбызда. Шулай бит инде. Без аларны күзәтәбез, алар белән сөйләшәбез, аларга нәрсә кирәк икәнен аңларга тырышабыз. Һәм шул нисбәттән чыгып, без эфирыбызны да аларга рәхәт, аларга кызык булсын өчен дип җайлаштырырга тырышабыз. Бу музыкага да кагыла, бу тапшыруларга да кагыла. Мәсәлән, кайтавазлар килә башлады. 3 ай дәврендә эшләү ул бит инде миңа калса җитди срок. Инде нидер нәтиҗәләр дә ясап була, ниндидер сорауларга да җавап табарга була шушы вакыт эчендә.
Һәм тапшыруларга килгәндә инде колак салабыз. Менә якын тирәдәге әниләргә, сезгә нәрсә кызык иде дип сорыйбыз. Безнең социаль челтәрләрдә үзебезнең каналыбыз бар. Без аннан кайта авазлар ишетәбез. Безгә хатлар язалар. Чит төбәкләрдән дә язалар, хәтта хатларны Төркиядән дә язалар. Безнең бер мөхәрриребез Төркиядә яши, Измирдә, Гөлназ Гарипова Денис әдәби мөхәрриребез. Без аның белән шулай ерактан ишетәбез. Канадада тыңлаучыларыбыз бар. Гарәп әмирлекләрендә тыңлаучыларыбыз бар. Моннан кала тагын илнең төрле төбәкләреннән язалар һәм тәнкыйть фикерләр дә бар, уңай фикерләр дә бар. Без һәр фикергә дә ачык һәм без аларны күп шикелле үзебезгә сеңдерәбез дә, хаталар өстендә эш алып барып, яки берәр төрле яңа проект, яңа сәхифәләр уйлап табып, эфирга бирергә тырышабыз. Моменталь реакция бирергә тырышабыз. Һәм шуңа күрә безнең тапшыруларыбыз да төрле юнәлештә, музыкаль тапшыруларыбыз да бар безнең. Табигать белән бәйле тапшыруларыбыз бар. Балалар бит инде алар табышмаклар яраталар. Минем балаларым, мәсәлән, белмәмеш дигән сәхифәбез бар безнең радиода. Шул сәхифәне шул хәтле көтеп алалар. Колаклары тырпая, телефон янына, анда радио янына, сайтны ачып тыңлыйбыз бит инде. Килеп басалар да тыңлыйлар. Бу табышмак сәхифәсе, гаҗәеп сәхифәсен бик яраталар. Сез аларга карап, нәтиҗә ясый аласыз. Кайсы тапшыру күбрәк кызыксыну уята балаларда? Дөрес. Минем 3 бәбием бар. Өчесе дә бик каты биергә ярата. Шуңа күрә миндә музыкант булганга күрәдер инде музыкаль якны бик тиз эләктереп алалар. Нинди генә проект булмасын, аларга музыкаль як кызык. Әдәби яктан килгәндә инде яраталар бик каты әкиятләр тыңларга. Әкият юнәлеше, әкияти тапшырулар безнең эфирыбызда бар. Без танылган җырчылар, танылган артистлар белән эшли бирәбез. Дустана мөнәсәбәттә эшлибез. Бу безнең радио бары тик шундый энтузиастлар җыелмасы, энтузиастлар командасы һәм без бер-беребезгә терәк, бер-беребезгә дус булып яшибез. Алар безгә ярдәмгә киләләр, яздыралар шушы әкият табышмакларны, мәкальләрне һәм башкаларны. Чулпан ханым, менә алдагы көннәрдә менә бу интернет платформада гына калачакмы? Яисә инде барыбер нинди радио дулкыннарга, FM яшьлыкларына чыгарга ниятегез бармы? Кыскача гына әйтеп китсәгез. Әйе, бүгенге көндә безнең интернет радиосында дип әйтик инде 5000-гә якын тыңлаучыбыз бар. Файдалы кушымтада эшләмәкче, бу балаларга да кызыграк булыр дип уйлыйм мин, тагын да кызык булыр дип уйлыйм. Шуңа күрә менә шушы максатларыбызга ирешербез дип уйлыйм, чөнки хәзер инде офлайн чараларда да катнаша башладык. Мәсәлән, күптән түгел Баласити оештырган татар тәрбиячеләре өчен форумда без шушы саф балалар интернет радиосын тәкъдим итеп кайттык. Моннан кала 30 август көнне Таткульт фест кысаларында Милли китапханәдә безнең балалар өчен мәйданчыгыбыз көн дәверендә эшләде. Шулай безнең дусларыбыз, танылган сәнгать әһелләре килеп балаларга матур әкиятләр, балаларга матур шигырьләр укыдылар. Бик матур чара булды. Бик зур рәхмәт сезгә килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Әлбәттә инде бар тиң уңышларны теләп каласы килә. Менә саф, матур татар телебездә яңгырый торган тапшырулар күбрәк булсын һәм инде аудиториягыз киңәйгәннән киңәйсен иде. Теләкләрегезгә рәхмәт. Хыялларыбыз, максатларыбыз тормышка ашсын. Шулай булсын. Амин. Рәхмәт. Тапшыруыбызны тылсымлы туган тәҗрибә белән тәмамлыйбыз. Мин Әзәк Мәҗәнов сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.
Yazlar җиткәч тәге